Анар янгыннардын себептерине келгенде биздин электр жиһаздарын орнаштыруу һәм техник эксплуатациялоо кагыйдаларын бузуу белән 7 очрак тиркелген. Алдагы елына 7 очрагы. Транспорт чарасынын узыллары, механизмдары һәм системалары түзүк булмау аркасында 1-2 янгын очрагы тиркелди. Алдагы елына 1 янгын очрагы тиркелген иде. МИС жиһаздарын орнаштыруу һәм эксплуатациялоо кагыйдаларын бузуу белән биздин 7 янгын очрагы тиркелди. Алдагы елына 1 янгын очрагы тиркелген иде. От белән саксыз эшлитүү, тәмәке тартканда 3 янгын очрагы, алдагы елына 5. Һәм берәр очрак инде ризык пешергәндә саксызлык белән бәйле. Янгыннарны территорияга бүлгәндә безнең торак секторында 16 янгын очрагы тиркелгән. 18 елда 15 янгын очрагы тиркелгән иде. Сәүдә объектларында 1 янгын очрагы, транспортта 2 янгын очрагы һәм башка объектларда 1 янгын очрагы. 19 елга янгыннарда безнең 9 бина янып бетә. Монда инде 4 йорт, 2 сарай, 3 гараж. Буларның общий майданы 646 квадратный метр. Һәм шулай 15 бинага зыян килә. 4 йорт, 1 квартира, 6 мунча, 1 сарай, 1 гараж, 2 автотранспорт. Янгыннарның авыл җирлектәре арасында уртача 100 хуҗалыкка бүленгән соннар безнең шушы таблицада килә, алдагы слайдта күренеп тора инде. Безнең Ялаштау җирлегендә янгын очраклары тиркелмәгән һәм киләчәктә дә шулай булыр дип ышанып калам. Безнең теге фейерверк кибетендә дә бар, Ифаниларда да бар иде. Потому что кеше сорап бирә, шул килгәнче бар үзем әйтеп куям инде алдан. Буларның төп сәбәбе бу приборның янгынны сизү һәм кисәтү сезгә. Бу газга нитми, влиятми, только парга һәм төтенгә. Бу приборларны любой кеше кибеттән барып, бер специалист кирәк түгел, аласыз тагын түшәмнәргә урнаштырырга була һәм стенага түшәмгә якынрак итеп стеналарга урнаштырырга була инде. Булар инде сизә, мәсәлән, теге чәй кайнап утырса, пар чыгарып утыра, табада берәр сәттеге калып киеп ятса инде, төтен чыга бит инде, шуны сизә. Һәм инде берәр электр приборымы, электр чыбыкларымы көйә башлап, янып төтен чыгара башлагач, шуларны сизә дәген, хәбәр итә, зирәк ата кычкырам, сезгә моны хәшәтеп күрсәтәм аны. Теге ничек кычкырган, ничек хатын эшләгән дип әйтәм инде. Инде кычкыра башласа, ул эшли кроны батареянан, батарейкасын аласыз дагы, чиста бүлмәдә җилләтеп, бүлмәне җилләткәч, яңадан уже моны корып куярга була. Шул моның теге пример итеп әйтәм инде, узган елны безнең Саба түгел, Татарстан Республикасы буенча 37 янгын очрагында кешеләрнең гомерләре сакланып калды. Димәк, менә шушы прибор кычкырып инде кешеләрне уятып, алар өйләреннән чыгып калалар, инде теге артык янып китмәгән булса, үзләре шушы теге сизеп инде кул астында булган яңа сүндереп, өйләренә җайланмалар белән сүндереп калалар. Шуны әйтеп китәм, монда шуны җайланма дигәндә, агентушитләр бар бит инде безнең. Аларны тоже өйләрегездә булдырсагыз, берни дигән артык мәсәл булмый. Чөнки менә газ ризык пешергәндә духовкада менә теге кыздыра торган козгамы, үрдәккәме, майына ут кабып янып киткән случайлар бар. Әйткән кешеләрне әйткәннәр бар, шулай сүндердек дип. Табада киеп китә сүндерәләр. Шулай белән әйтеп торам, электр чыбыклары ниләрен приборлар янып китеп, шулар белән сүндерергә самый универсальный нәрсә бар, порошковый, углекислотный, то есть любой нәрсәгә сиптергә була булар белән. И шунысын онытмаска кирәк инде страхование. Электричестводан чыкса, тоже түләмиләр икән, потому что сез бинаны вовремя менять надо дип әйтәләр. Юк, түләмиләр түгел, просто түләгән очракта какой-то ничәдә процентлардан төрле страховайда төрлечә каралган. Кая страховайда сез сүндерәләр. Кайбер нидә действительно диләсә бар иде, потому что электрдан булса, ничә карамадыгыз дигән шикелле, полностью түгел, но Одан ничә процент икән, чуть кенә зрәк түләнәй. Атай, bütün нәрсә дознавательлар бар. Аннан дознаватель килә, кешегә просто так подниматься такого решения түгел. Әгәр дә инде аның электр приборының төрлесе була, шахмат. Аларның завод изготовительныйда районы була, анда инде жауаплылыкка шул ишмаларны тарталап, шахмат безнең скачок напряжение булып китә. Шул вакытта да килеп чыга. Анда ул вакытта энергетикларны җаваплылыкка итәләр инде. То есть ул индивидуальный һәр кешегә һәр пожарга аерым килә. Сталин бабай әйткән бит, һәр пожарның исеме, фамилия, отчествосы бар. Менә шундый нәрсәгә. Һәр яңа чыгыш тикшерелеп, причиналары, сәбәпләре аңлашылып, шуннан карап китә.
Мишебаш авылында үй салу өчен урыннар бармы? Бу мәсьәлә буенча узган ел эш башланды. Безнең Сосновый урамы кырыенда яңадан бер урам ясалды. Светлый урамы дип атала. Анда инде 15 сотыйда 12 участок ясалды. Шулай ук инде бүгенге көндә Сосновый урамында балалы гаиләләргә бирелмәгән әле 7 Умар сотыйлы яңадан 7 участок бар. Демәк, әгәр дә инде Мишебашта ир салырга теләүчеләр булса, безгә килеп заявление язасыз. Бүгенге көндә Межевай итеп куелган әзер җирләр бар, участоклар бар. Бүгенге көндә инде менә бу участокларга Газпром программасына государство документлар әзерләнә. Алла берсе, бу эштә барып чыга дип уйлыйбыз. Тагын сораулар? Менә мин ишеттем инде, ул дөрес нәрсә диде, дөрес булмаса әйтмәсә инде ул. Монда читтән килгән кешеләр урнаша инде. Авылдыкылар да урнашалар торгандыр инде ул квартирага. Әйттеләр, менә бу йорт территориясендә кыймалар әйләндереп алынган, аңа җир участогы бирелгән бит инде. Авылда яшәгән кеше бит инде үзенә каралты пура төзергә тиеш. Кемдер мала сарарга тели, кемдер мульча сала, кемдер анда утын сарайда эшләп куярга мөмкин. Менә шундый төзелеш эшләренә рөхсәт юк дип әйтәләр менә бу квартир территорияларына. Менә бу дөрес нәрсәме, юкмы? Я талай моны кем әйтә? Менә бар хуҗалар белән сөйләште бу мәсьәлә буенча. Әйе. Bizden bir tutarlılık var mı? Yok, Reis Nurbayev'in sözü var bitmedi. Добро. Reis Nurbayev'in sözüne tür, пожалуйста, bizlerine kim kirek meselelerin bizlere para bitirirler şimdi. Bakıydı, eline sağlık. Ne? Kimdir bitinde bu kadar sağlık edilgen hanım? Kim sıyıp takar, kim tutlu digende, kimde bakşa kerek, kimde anda jingil şerine nikah turganına saraylar kerek. Kuşkurt'ta da üstüne biter bitinde anda jingil şerine de kapitalinin karakteri tübel sıraydı. Ranklarında birinde ileri yok. Bışılmasınlar. Eğer de üstüre izleyen kişilerine pajolsta malda üstüre alırlar, bizleri sağlık, bizleri itibar alırlar, değil mi? Bu просто devletten уже değişlesin zükken, her bize eğer de şahsen kucalı olan kişilerden etkileyken anda yani mal tuturgamı, bütün tuturgamı, uçak savası kişiye tuturganları var. Bir başlık kullanı yok. Fikir bu yetkililerdə менә бу. Әйе, кеше теленә килгән сүз бит инде ул, халык бит төрлечә кабул итә. 5 елга кадәр анда бер нәрсә төзергә ярамый икән дигән менә шундый сүз бар. Менә халык инде ишетсен, аңлап китсен дөрестәләргә. Димәк, ярый икән. Аннан соң икенчесе, менә анда күрсәтелде сүз дигән нәрсәне. Теге ярамый торган наркотическийгә туры килә торган дип әйтелә. Ничә ул Söylediği noktalarını çıkarmasın o. Televizyondan karaysan, anı tenkitliler, anı bilgiklerde tenkitli, anı kanunida turuşu kişilerde eytelerinde yarı tırmanı eylirtiyorlar, şundu. Bana bütün cilde eyteler. Hemen lakin şunu söylediği noktalarında satalar. Dürüstten de bana şu bağlar, yaşlı. Çünkü hazır bağlar, elbette bağlar akşara kırmadı, hazır bir bağlar, hepsinin sesinde akşa var. Onlar matura ilgiye kızıqalar, alalar, kullanırlar. Bana menimçe, mesela bizim Soba rayonçiliğindeki de rayon iştekçiliği mesela ala tırandır. Kibitlerge ketmezke, rayon kibitlerine ketmezke. Abi bu bizim taraftan tıyıldı, bütün ceylerin jiydiler, olarak yarar dininde başlarımın, eğer de seyitsem, biz bana bir künge de kuşkan nerse tügü. Bu bizim içinde yanma nerse olup çıktı. Bu hadi kümeli şu производитель Şvetsiya'dan devletler bir nidi pastatlısı nersesi bulmadan Rusya Federasyonu. Yani mesela bu поддельный nerse şeret işlev devletler. Anısında bir iştiler. Bana bütünüzü bilgileye, конечно, постановление sonuna çıktı. Dekabr ayında Premier-Ministr Medvedev Kitar aldığından zapret milyardı. Şu an onlarca kadar bu tovar sertifikasyon da tügül, bunu nida tügül, satırda
yaramaydigan narsalarga kirmagan tovar. Shunga ko'ra shuning bilan vospo'zilganlardir. Bu birinchisida turib, oqinchisida bo'lmasdir deb. Shunga ko'ra janobat dege birsin bitirsak ikkinchisi chiqar, birsin bitirsak onasin matbuotini olib bitiramiz, uchinchisi kelib chiqar. Bunday narsalar olarda shumaralar politsiyada kirasha, politsiya kirashgandan so'ng olarda tag'in ikkinchi narsa bir vaqt endi shariflar bilan aytara boshlaganlar, kelib aytib omray beringlar narsalar bilan bunaqa shunga borib jetdilar. Rinat abi bunday narsani davlat tarafidan deyildi, ularga ukazaniya berdi. Ular Rospotrebnadzor bugungi kunda, ya'ni masalan sanitariya tekshira har bir kibitni bo'lsa, ularga shtraf topdilar. Mana shu. Ya, rahmat. Bu kisatu chorasini yo'q, qolgan maqom kisatu neydi? Bunda ota-onalar o'tiralardi, shunlarni aytdi, mana politsiyaga da aytildi. Chunki biz endi ota-onalar bizni javob qaytalar. Shunga ko'ra bunday narsalar bolalarimizni azrak sizlar turgan ana istlari ular narsalar deb aytdilar. Narsalar bilan bunday narsalar ko'rsangiz, bizning bolalarimizdan Şavalarla münasebet var, değil mi? Rahmat. Yangi so'rovlar bormi?